Соңгы арада бер туктаусыз яуган яңгыр күңелне кыра әлбәттә. Нишләтәсең, табигать белән ярышып булмый. Авыл хуҗалыгы тармагында иң мөһим компания урак өсте. Авыл уңганнары кояш чыгып, җир бераз киптерү белән әзме-күпме хәрәкәтсез торган кыр карапларын яна ашыгып басуларга алып чыгарга сакта тора. Бүгенге көндә район буенча 5780 гектар майданда бертөкле культуралар чабылды. Шул исәптән 3873 суктырылды. Планга карата хезмәтне Племзавод урожай һәм Илеш МТС җәмгыятьләре 22, Мая кооперативы 12, Максим Горький исемендәге хуҗалык 15%ка башкарган. Рәзил Мусин исемендәге хуҗалык уңганнары да аяз көнне көтеп кенә тора. Безнең иҗади төркем хуҗалык җирлегендә булганда 50 гектарлы арыш басуында әлеге бертөкле культура тизмәләргә салынып суктырыла иде. Гектар куәте 28 центнер тәшкил итә. Атап үткән хезмәтләрне МТЗ-82дә бер тракторына тагылган ЖВЗ-7 чапкычы белән 30 елга якын авыл хуҗалыгы тармагында эшләгән тәҗрибәле механизатор Рәүф Килемҗанов тизмәләргә салса, СК5 Нива эффект комбайнында Хәлил Шәрәфетдинов һәм аның ярдәмчесе Илфат Мустафин Дон 1500дә, Рәсил Галимҗанов бертөкле культураларына суктыра иде. Җитез водительләр Ринат Набиев, Хәлил Юсупов, Рәдис Гайсиннар КАМАЗ йөк автомашинасында җыеп алынган уңышны Әсән кошчылык фабрикасы территориясендә урнашкан складка ташый. Биредә Донис Камалетдинов белән Ильяс Бәһаутдинов алып килгән йөкне бушата. Артаба кышка яңа уңыш Илеш элеваторына сакка илтеләчәк. Кыр батырларын 2 тапкыр җылы аш белән Рәйлә Галимҗанова сыйлый. Хуҗалыкның баш агрономы Илдар Гарифуллин сүзләренә караганда, агымдагы елда биредә яздан 1495 гектар майданда бертөкле культураларга нигез салынган булган. Шул исәптән 300 гектарда арыш, 800 гектарда бодай, 300 гектарда арпа, 95 гектарда кара бодай. Әйтергә кирәк, мондый тәҗрибәле егетләр үз хезмәтләренең осталары булганда эшләр уң барыр. Ходай кушып, һава торышы яхшыланып, игеннәрне вакытында җыеп ала алырбыз дигән изге теләктә калабыз. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.